Апа, ничексіз шулай? 90 яшке. 90 яшке жету үшін харакет керек, харакетте бәрәкәт. Эшләргә кирәк. Вакытында ашарга, вакытында жалый итәргә, вакытында йоклый белергә кирәк. Менә шул бөтен яшәвемнең нигә артык переживать итмичә генә тыныч кына эшләргә кирәк. Бөтен Эшләргә, ничек эшләргә кирәк? Нәрсә эшләдегез? Физический трудом. Физик эшләргә кирәк. Физик эш. Бакчада ниттем, мотикалдан да өйдемдә пешәндә чаптым, пешәнендә өйдем. Эшләмәгән эш калмады минем. Кибеттә эшләдем мин. Кибеттә 15 ел. Мин инженер нормировщик булып Усалида эшләдем башта. Усалида 17 ел эшләдем мин. Аннары монда килеп, монда 15 ел эшләдем тагын. Монда кияүгә картайга чыктым. Ял итәргә ничек кирәк? Ял итәргә күңел ачуларда катнашырга кирәк инде. Бик артык нагрузация итмичә генә, сакланып кына, күңелеңне тыныч тотып кына ял итү кирәк. Мәсәлән, ял итәргә ятып торырга, ләкин нәрсәдә Вакытында ятып тору да кирәк, йоклап алу да кирәк. Ансын обязательно кирәк. Бик каты йокың килгәндә, әзгенә йоклап алсаң файдалы ул. Рәхмәт. Ашамлык турында. Ашамлык ничек дип әйтим инде. Без яшь чагында кычыткан ашап үстек. Шуңа күрә озын гомерле булганымдыр. Кычыткан разный шул травалар булды инде. Сугыш вакытында бер нәрсә булмыйчы, ашы туклы шул травалар, аннары нигән нәрсә бар я. Күкеш тиләр я, ул нәрсәдер инде ансаның. Бош нитеп чыга торган җирдән Корень. Корень түгел инде ул. Үзенең бебәге була, башы бар, тишелеп чыга да. Кишер кебек. Кишер кебек тә түгел инде ул. Үзе чабак кына, менә монда башы була тора иде. Чәчәк бәрәкәгенә. Шуларны ашап үстек инде без. Ничек дип әйтим инде, самый главный яшәүнең бөтен нигә вакытында ял итә бел вакытында, аша вакытында эш и физик хезмәт кирәк. Физкультура белән заниматься итәргә кирәк. Физкультура белән шөгыльләнергә кирәк. Анысы да. Йөгерү файдалы инде, йөгерергә кирәк. Рәхмәт. Сез кайчан тудыгыз? Туган көнегез кайчан сездә? 25 мартта минем туган көнем. 1934 ел 25 мартта 90 яшемне 29-ында үткәрделәр. Шәһәрмәттә үткәрделәр. Ел ничәнче? Менә шушы елда. Юк, ел нинди елда сез тудыгыз? Кәбисә ел. Мин 30-нчы елда? 34-нче елда тудым мин. 34-нчы елда. Нинди ел икәнен ул вакытта белмәгән идебез. Нинди авылда тудыгыз? Кылышчы дигән авылда тудым мин. Мамадыш районы Кылышчы дигән авылда тудым. Сугыш башланганда 7 яшьтә калган идем. Минем арттан 3 бала, минем арттан ук киләләр инде. И әнием 41-нче елда бәбиләде. Менә 5 булдык. Мин шуларга нәнке булдым инде, бала карадым. Әниләрне көне-төне эшләттеләр инде аларны. Жал күрмәделәр алар. Сез ничә бала булдыгыз? Без 8-гә хәтле булган идек, 8 бала. Менә хәзер 4 тәүгә генә калдык. 3 кыз туган без, мин иң олылары. Миннән кечкенә 35-нче елга бар тагын сестрам. Менә артист булып йөри. Усачева. Сез Анастасия. профессия булып кем? Мин бухгалтер булып эшләдем инде. Рабочийларга нормирование труда булды минем. Сезне акылы, значит, башлы, да, Лиза апа? Башлы, мине җибәрделәр нигә инженер нормировщикларны
повышение курсына. Нижний Новгородта 74 жылына болдым мен. Шунда мен бүтін фәннен де экзаменде сұрауға жауап бердім. Шуның үшін менің диплом шекелі свидетельство берділер анда. Қатырқылы, әйбет, мотор диплом. Шунда мені директор өзі yazıp koydu. Общая оценка отличия. Менә ничә предмет yazılған, ничә saat. Общий yazdılar миңа. Шуңа күрә сез Каринага акыл бирдегез дә? Менә булгандыр инде. Әйе. Аллага шөкер, менә ул да башлы. Кайткачтан миңа Казанда Кремльдә аркамнан сөйеп, мине Кремльдә үзебезнең кем дип аталган министр сельского хозяйства инде. Алар җибәрде мине. Сеңлем диде, син не только үзеңнең предприятиеңне, үзеңнең районыңны гына коткардың. Менә син бүтән Татария буенча бер кеше булдың диде. Защищать иттең син профессияңны диде. Менә шундый хәлләрдә булып Горький, Нижний Новгород. Шунда оқыдым мен нелер. Сіз нык акыллы? Повышение, Нык акыллы сіз? Не булгандыр инде, акыл булмаса. Миңа өстәмә бер генә сорау бирделәр. Шу 8 укытучы утыра, карап. Аларның фәнен мин ничек үзләштергән карап утыралар. Хәзер миңа бер нигә сорау абразивный материал дигән нәрсә керде. Ул абразивный материал наждачный круглар инде. Наждачный кругтай нинди материалга керә дип сорады мине директор. Мен әйттем, наждачный круг абразивный материалга керә. И формуласын язып бирәсезме ди. Формуласын да язып бирдем. Аңлатып да бирдем. И шуны иптәшләренә карады да, шу преподавательләрне бар, үзләренең фәннәрен биргән преподавательләр. Сорауларыгыз бармы диләр, бөтенесе шып. Ответила диделәр дә. Мин алдыга диплом шекелле нәрсәне общая оценка отлично дип бирделәр.